30 ел эшләп килүче Ак калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының эшчәнлеге күп кырлы. Ана һәм бала күп балалы гаиләләрнең хокукларын яклауда, татар гаиләсен саклау аша татар милләтен үстерүдә, гореф-гадәтләрне, телне саклап калуда төп юнәлешләр нинди? Татарстан радиосындагы пар канатлар тапшыруының чираттагысы шушы көн үзәк мәсьәләләргә багышланды. Радио тыңлаучыларның сорауларына оешма җитәкчесе Кадрия Идрисова җавап бирде. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Кадрия Раисовна. Хатын-кыз дөньяның тоткасы дибез. Бу сүзләрнең мәгънәсен искә алып узыйк әле. Хатын-кызны дөньяның тоткасы һәм хатын-кыз инде ул шул кадәр хатын-кызны югары сыйфатлы итеп һәм җиһанда бердән-бер алиһай зат итеп, инде безнең язучыларыбыз да, биек дин әһелләребез дә, биек улпат затларыбыз да милләтебезнең бик матур мәгънәле фикерләр җиткерә. Чынлап та Ризаетдин Фәхретдиннең бер сүзен, бер фикерен генә искә төшереп үтәсем килә монда. Бала тәрбияләгән ана, баланы тәрбия кылган бала, ул милләт сакчысы ди. Чынлап та менә шушы фикерләрне бергә җыеп нәтиҗә ясасак, чынлап та алиһә шундый зат итеп хатын-кыз күрсәтелә. Чынлап килгәндә, әйткәндә, җанлыдан җан ярала ди. Чынлап та менә хатын-кыздан җан ярала. Хатын-кыз бәбине алып кайтучы, хатын-кыз баланы табучы һәм шул ук вакытта хатын-кыз нәсел калдыручы. Аның икенче ягында искә төшерәсе килә. Ирләр, хатын-кыз янында ирләр булганда гына бу нәфис затлар, менә шушы сез әйткән фикерне куәтләп торучы затлар, көчле дә, илаһи да, һәм нәзбрикле дә шул ук вакытта, һәм тиешенчә тәрбия бирүче дә була алалар. Кадрия Раисовна, оешманың бүлекләре татарлар күпләп яшәгән бөтен урыннарда да бармы? Милләтне, телне саклауда, үстерүдә нинди юнәлешләргә таянасыз? Чынлап та безнең оешманың бүлекләре бик күп. Хәтта бик югары зур саннар әйтергә мөмкин. Ләкин мин ул саннарны әйтмим, чөнки алар көннән-көн үсеп тора. Чөнки бүлекләрнең бүлекчәләре барлыкка килә, безнең чит илләрдә дә, регионнарда да, менә регионнардан үзебезнең Татарстаныбызда да, бөтен җирдә дә безнең бүлекләребез бар. Менә гаҗәп хәл ул. Хатын-кызның бүлекләре, бүлекчәләре бик тиз үсә. Бу юнәлеш халык өчен кирәк. Чөнки алар телне җәелдерү, шул ук вакытта гореф-гадәтләрне, йолаларны үстерү һәм инде тәрбия ысулларының төрле яклап менә киң җәелешен бер җепкә туплап халыкка җиткерү һәм халыкның тартылуы да менә шуңа күрә ул кирәкле булган өчен һәрберебезнең генында бу әйберләр бар, ләкин инде без моны югалтып бетереп, чәчеп бетерә яздык. Менә шуңа берәмтекләп без бу әйберләрне җыябыз һәм тәрбияле татар гаиләсе төзү менә оешмабызның төп эшчәнлеге. Әйе, сез җитәкләгән оешманың эше кылачлап бетерерлек түгел. Быелгы әһәмиятле проектларыгызга да тукталсагыз иде. Менә без эшли башлау белән иң беренче татар гаиләсенә игътибар итеп, иң беренче шәҗәрәләргә тукталдык. Чөнки шәҗәрәне белмисең икән, дин әһелләре өчен шәҗәрә 10 буынга хәтле белү фарыз, бындай халык өчен инде 7 буынга кадәр. Шул шәҗәрәләрне белү, туганлык җепләрен арттыру һәм шул ук вакытта балаларга тапшырып калдыру. Менә моның буенча безнең бик күп эшләнә. Хәтта без татар кызчыгы, татар малайын үткәрәбез бөтен дөнья буйлап. Менә хәзер безнең мартның 15-нә һәрбер җирлектән ничек үткәрелгән бөтенесеннән дә хисап киләчәк. Безнең Казанныкы, менә Казанның бөтен балалар бакчалары буенча, районнар буенча сайлап алынды 12 кыз, 12 егет хәзер, кызчык һәм малайлар. Һәм менә без 9 көнне утырып, шулардан да 6-сын сайлап алабыз. 6 кызчык, 6 малай. Телләренә карап. Тиздән язның беренче кояшлы бәйрәме, халыкара хатын-кызлар көне, бәйрәм теләкләрегезне дә ишетәсебез килә. Мин иң беренче теләгәм сәламәт булыйк барыбызда. Һәм һәрберебездә парлы булыйк, гаиләле булыйк. Әти-әнигә карата, балаларыбызга карата булган тәрбияне,
телне, ғұрыф-гадәтләрне, үзебезнең миллилекне сеңдерү безнең эшебез, әниләр. Менә шул яктан да кирәкле, уңышлы эшләр эшләп, бергә-бергә матур итеп гамәл кылып, сәламәт булып, тигез булып, бала тәрбияләүдә әтиләр белән әниләр бергәлектә булып эшләсәк иде. Бәйрәм белән сезне. Матур, күңелле бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Хадрия Раисовна, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Ак калфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова иде.